Рустам Миңнеханов Казан Кремлендә Пекинда узган кышкы Олимпиадада призлы урын алучылар һәм паралимпиячеләр белән очрашты. Президент Олимпиадада нейтраль статуста катнашу һәм дөнья җәмәгатьчелегенең басымына карамастан спортчыларның югары осталык күрсәтүләрен җиңүгә зур омтылыш булуын билгеләп үтте. Бу уңышлар спорт федерацияләре, тренерлар, спорт клублары һәм учреждениеләренең хезмәте нәтиҗәсе булуын әйтте. Рустам Миңнеханов киләчәктә дә спорт резервын әзерләүдә уңайлы шартлар тудырылачагына ышандырды. Хәзер Татарстанда 11 меңнән артык спорт объекты исәпләнә. Күпчелеге дөнья стандартларына туры килә. Республиканың спорт инфраструктурасы ел саен 50дән артык бөтен Россия һәм халыкара спорт ярышларын үткәрү мөмкинлеген бирә. Президент паралимпиячеләр Рушан Миңнегулов белән Марта Зәйнуллинага теләктәшлек белдерде. Кайбер спортчылар һәм тренерларга республиканың дәүләт бүләкләрен тапшырды. Мы гордимся спортсменами и тренерами, которые прославляют Татарстан. Уверен, впереди вас ждет еще немало громких побед. Вы и в дальнейшем будете дарить нам незабываемые эмоции, создавать яркую историю спортивных достижений республики и страны.